Ассаламу алейкум, җәмәгать. Сәлам дуслар. Узган атнада булган вакыйгалар буенча фикер алышуыбызны дәвам иттерәбез. Димәк, узган атна ниндирәк хәлләр белән истә калачак? Мәсәлән, минем өчен. Мәсәлән, истә калды һәм бераз гына ачуны чыгарды. Халыкара паралимпия комитеты Россия һәм Белоруссия спортчыларын Пекиндагы уеннарда катнашудан читләштерде. Менә ни дисәң дә, монда инде минем ачу чыкты. Безнең гомумән спорт политика буларга тиеш түгел бит инде. Һәм инде паралимпия уенчылары гомумән анда буларга тиеш. Ничектер белмим, жәллим мин аларны. Аларны алып атканнан соң уеннардан алар бит гостиницага кайтып, Россия гимнын җырладылар. Иштеңме сен? Җыелышып коридорда тырышып, көчле халык инде, көчле. Безнең паралимпиячылар көчле. Кешеләр, шәхесләр. Әлбәттә, менә бу спорт өлкәсенә кагылган шикләүләр дидең син инде, әйме? Монда инде белгәнебезчә, күптәннән инде әйтәләр, Instagram эшен шикләячәкләр дип, әйме, Telegram эше дә шикләнәчәк дип, ләкин инде бүгенгә булган менә яңалык дип әйтик инде, әйме? Ул күп кенә кушымталарның телефондагы Android һәм iPhone-нардагы күп кенә кушымталарның эшләмәве. Һәм менә ниләрдән Instagram-нан һәм башка кушымталардан куллану өчен күп кенә Instagram кулланучылар VPN дигән кушымтаны үзеңә йөкләргә киңәш итәләр. Һәм менә шушы VPN булганда һәм түләүлесен нитегез. Түләүлесе кирәкме? Монысын белмидем әле. Койсысын йөклим икән дип әлегә хәтле уйлап йөрим. Менә шул VPN булганда кушымталарны һәм Instagram-ны каравы күпкә ансатрак була икән. Җиңелрәк булыр, һәм шуңа күрә югалып калмагыз VPN-ны үзегезгә нитегез инде телефонга беркетегез шуны, беркетегез. H&M Шәп кибете шуны шуны ярата итә. Кибете һәм башка кием салым брендлары Россиядә сатуларын вакытлыча туктатты. Вакытлыча, әйе. Монда Zara, Stradivarius, Bershka, Pull&Bear, әйе, һәм башка брендлар. Без инде безнең порталда, Татарстан News порталында барысы турында да бәйнә-бәйнә язып барабыз. Язып бардык һәм менә соңгысы 4 март көнне IKEA кибетләре Россиядә эшләрен туктаттылар, вакытлыча туктаттылар. Карале, Роберт, сез бит әле анда Рома белән безнең барып сюжетта төшергән идегез, әйме? Ничегрәк анда халыкның кәефләре? Ширатын күрсәң, аның бер елга, менә бер туктамый торган елга. Аңлыйсыңмы? Ягъни беренче тапкыр шундый ширатны күрдем. Мен аны үзем төшереп тә алдым, шак каттым. Ул менә улай барды менә. Менә. Болай елга барды. Беләсең, кемдер 3 сәгать басып тора, кемдер 4 сәгать басып тора, кемдер менә миңа бар тик 2 градус общаясь җитми, менә кухонда гарнитурын җыер өчен. Менә 3 сәгать басып торам ди. Жәлдәдек. Беләсеңме? Анда кешене күрсәң син, ой, шак катасың. Һәм инде шунда ук мин Pull&Bear'га кирип, Pull&Bear кибетенә кирип сорадым сатучысыннан, сез ябаласызмы, вакытлыча туктатасызмы эшегезне? Күрдем мин аны, карадым. Күрдем, ничек психланып әйтте. Ул көнне әйтте. Юк, бер нәрсә дә билгеле түгел, белмибез. Һәм икенче түгел, 2 көннән соң ябылды да куйды. Сиздек, әйме? Әйе, карадым сюжетыгызны. Менә без үз чиратыбызда туклану өлкәсенә караган оешмалар дип әйтик инде, әйме? Столовыйлар, ашханәләр, кафелар, рестораннар хуҗалары белән очрашып, алар белән дә бер әңгәмә корып алган идек. Билгеле булганча бит инде санкциялар, күп кенә товарларга санкциялар кертелә бара. Ул арада валюталар курсы арта тора. Һәм инде безнең монда туклану өлкәсендә эшләгән кафеларныга, мәсәлән, әйме, шул ук ашханәләргә дә иң беренче аларга сукты бу менә шушы бәя артулар. Чөнки алар элекке бәя буенча товар сатып ала алмыйлар. Инде аларның билгеләнгән ризыкларга билгеләнгән бәяләре бар. Менә хәзер аларга нишләрләр икән, бәяләрне арттырасызмы? Хәзерге көндә хәлләрегез ничек дигән сораулар белән килдек, әйме? Һәм беләсеңме, кайберәүләре әйе арттырга без мәҗбүрбез ди. Күпләре әлегә арттырмаган, ләкин вәзгыятьне тикшереп барачакбыз дигән фикердә торалар. Кайберәүләре инде бәяләрне артык күтәрмәс өчен, бәлки иң кыйммәтле ниндидер теге ризыклардан, блюдолардан дип инде, әйме, ашсулардан баш тартырга туры киләчәк дигән фикер әйттеләр.
Білесің нәрсе деп міскіндер енді олар әйме. Ол кіші бизнес міскіндер. Күпме интекті олар. Өзің білесің нәрседен башланды? Пандемиядан башланып, әймене қазіргі вазғиятқа қадар давам етті. Һәм олар менен ничек кирип киттилер, ишке таба ничек ботыра башладылар оларны, әйме. Олар андан чыга да алмадылар. Һәм шулай һаман башлары чыгып торалар, кайчанда булса безне җибәрделәр. Әйтергә ярамый инде, аңлашыла инде, ләкин Мин аларга бары бер сорау бирдем. Әйтәм, әле күптән түгел генә әйтәм, сез менә пандемия чорын кичердегез әйтәм. Пандемиядан соң әле яңа гына баш калкыта башладыгыз әйтәм. Хәзер инде менә шушындый тагы да катгый санкциялар килде. Кайсы чор ике чор дип алсак, әйтәм, авыррак бирелә туклану өлкәсенә әйтәм. Пандемия авыррак микән әйтәм, яисә монысымы дигәч, әлбәттә күпкә менә шушы хәзерге вазгыять катырак бәрә. Бу хәлләр күпкә авыррак бәрә диделәр. Ну, чөнки Россия тарихында мондый вазгыятьнең булганы юк. Шулай итеп, кайбер кибетләрдә социаль кирәкле товарларга чикләүләр куела. Ягъни бер кулга ничәдер килодан артык алып булмый. Шуң кадәр фәлән фәсмәтен карабыдай, шуң кадәр шикәр, дөге, һәм башкалар без шулай ук Роман белән кибетләрдән йөреп, кайбер ниләрдән, аларның хезмәткәрләреннән сорап, аның репортажы кайчан чыга? Аның репортажы Алла бирсә иртәгә чыгарга тиеш дип, Алла бирсә, шартлалгы үзегез күрәсез, әлегә кибетләрдә андый ажиотаж юк. Үзләре әйтәләр, мәсәлән, аны кем җибәрде? Ашан җибәргәне, ялгыш булса. Ашан, соңыннан лентада, алар үзләре әйтәләр, шуның кадәр бирәбез килога, ләкин ажиотаж юк. Кеше йөри якырынган, ничек йөрде, шулай якырынган, шулай йөри. Аннан тагы бер яхшы яңалык булды бит әле. Менә шундый социаль мөһим товарларга бәя артуны да шикләделәр. Ягъни кайбер менә категория товарларга бәя арту күпмедер проценттан да артмаска тиеш диделәр. Ялгышмасам 5% иде бугай. Ягъни бәя артса да артыгы күтәрелмәячәк. Әле күптән түгел узган атнаның уртасында, әйме, беренче тапкыр татар телендә контент булдыручы шәхесләр һәм проектларны бәяләделәр һәм аларга Томга дип исемләнгән премия тапшырдылар. Менә безнең без шул тантанада катнаштык. Катнаштык кына да түгел әле. Номинантлар яңалыклар түгел, менә шушы тапшыруыбыз өчен безне менә шул Томга премиясе белән дә бүләкләделәр. Без рәхмәтебезне усыратыбызда Junior, Татмедиа Junior-га белдерәбез шулай бит инде рәсмәт һәм инде Ялкын журналына. Әлбәттә. Рәхмәт сезгә. Гел шулай итеп аралашып, уңай бәя биргәнегез өчен. Дусларча аралашып яшик. Һәм әлбәттә инде үзебезнең каналыбызга да зур рәхмәтебезне белдерәбез. Һәм сезгә әлбәттә хөрмәтле караучыларыбыз, бездән киләчәктә дә аерылмассыз дигән өметтә калабыз. Шундый хәтта рәхмәт дип әйтәсем килә минем коллегам Гүзәл сиңа. Роберт, сиңа да бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Һәм беләсеңме нәрсә, менә кайбер тапшыруларда теге күп сөйлисе килми бит инде, әйме. Шуңа күрә менә син барсың. Мин әс сөйләгәндә бүген шундый менә көне. Точно сымагыйм, бер сөйли башлый икән 45 минутында. Шуңа күрә менә сиңа рәхмәт. Безнең эфир теге тынлыкта булмады инде. Буш булмады, һәм нәрсәдә булса сөйләделәр. Мин әз генә сөйләдем инде, ярый шулай булсын. Сиңа рәхмәт. Син мине балтушка дип әйтәсең? Юк, балтушка дип әйтәсе килми, киресенчә ярдәм итәсең. Ярдәм кулыңны сузасың. Ярдәм сүзләрен сузасың. Ярдәм сүзләре менә мине шуннан тартып чыгарасың. Менә шушы тынлыктан, шушы менә. Шуңа күрә мин син шулай хөрмәт итеп яратам. Мин дә. Хәзерге хәлләрдә безнең шулай елмаеп утыруыбыз ул безнең ваемсызлыгыбыз белән бәйле түгел, хөрмәтле караучыларыбыз, әйме. Әз генә булса да теге булган хәлләрдән арынып, елмаешып алыйк әле дигән. Хәтта бу үзебезнең кайфны булса да күтәрергә дисең дә, әйме. Шул әгәр дә инде безнең кайф күтәрелсә, бәлкем сезнеке дә күтәрелер дип шарып калабыз. Шуның белән мәсәлән, ассаламу алейкумнар. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, дуслар.